Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта ел дәвамында җитештереләчәк продукциягә нигез салыр вакыт. Бу хакта Актанышта узган сенаж көненә җыелып сөйләштеләр. Салкыннар кабатланды, яңгырлар юк. Авыл хуҗалыгы белгечләре көндәлек яңа карарлар кабул итеп эшләргә мәҗбүр. Терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерләү өчен техникаларның төзек һәм җитәрлек булуы шарт. Аларның әзерлеген Арча районында тикшерделәр. Көндәшлек артты, кыярны Урта Азиядән кадәр китерәләр. 20 ел кыяр үстерү белән шөгыльләнүче Борһановлар гаиләсе белән шул хакта гәпләштек. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бу атнада терлек азыгы әзерләүгә старт бирелде. Аны Актаныш районында үткәрелгән сенаж көнендә игълан иттеләр. Быел да Татарстанда бер баш терлеккә 40 центнер азык берәмлеге әзерләү бурычы куела. Бу эштә технологиясе дә, сортлары да гел үзгәреп тора. Яңалыклардан артта калмас өчен, әлбәттә инде, өйрәтү юнәлешендә оештырылган мондый киңәшмәләрнең әһәмияте зур. Ел дәвамында җитештереләчәк терлекчелек продукциясе дә бүген әзерләнәсе азыкка бәйле. Дөрес, дөнья базарындагы хәлләр ашлык һәм сөт бәяләренә берникадәр үзгәрешләр кертте. Әмма ул үзгәрешләр игенче һәм терлекче файдасына түгел, кызганычка каршы. Шунлыктан Татарстан Республикасы рәисе карары белән март-апрель айларында савылган сөт өчен 523 миллион сум субсидия бүленде. Бу 1 литр сөткә 2 сум туры килә. Аңарчы гыйнвар-февральгә 1 миллиард 200 миллион сум бүленгән иде инде. Мондый ярдәм хуҗалыклар һәм фермерлар өчен бик тә ярап куя бүген. Узган елгы сөт бәяләре күпләрне ымсындырып яңа техникалар да алдырды. Аларны акрынлап түләп тә барырга кирәк. Сенаж көнендә яңгыраган фикерләрне киләсе видеоязмада бергәләп анализларбыз. Бүген оештырылган сенаж көненең Актаныш районында үткәрелүе очраклы түгел. Бу төбәктә сәнгатькә гашыйк кешеләр яшәгәнен беләбез. Республикада иң күп терлек асраучы район да әле ул. Семинарның теоретик өлешен ачып җибәреп, аграр министр Марат Җәббаров терлекчеләр алдына саллы бурычлар да куйды. Күп еллык үлән кырларының күп өлешен быел тузганак баскан. Димәк, аларны даими яңартып тору зарур. 3 елдан артык уңыш биргән үлән кырын тузганак үз итә шул. Икенчедән, сыйфатлы орлыкларга да игътибар итәргә кирәк. Быел да терлекләрне яхшы кышлату һәм тиешле күләмдә продукция алу өчен һәр малга 40 центнер азык берәмлеге әзерләргә кирәк булачак. Аны сыйфатлы итеп әзерләү мөһим факторларның берсе. Ул хуҗалыкларны күп чыгымнардан да коткарачак. Юкса терлек азыгы составында җитешмәгән матдәләрне кыш көне кыйммәт бәядән сатып алырга туры килә бит. Үсеп утырган күп еллык үләннәрне бүгеннән үк даими лабораторияләргә биреп тикшертергә. Үсемлектәге аксым күләме кимүгә юл куймаска. Белгечләр үз чыгышларында аны таблицалар ярдәмендә исбатлап та күрсәтте. Аграр министр урынбасары Рафаил Фәттахов терлек азыгы әзерләүдә катнашучы техникаларның торышына бәя бирде. Арча, Әтнә, Мамадыш, Кукмара, Саба, Сарман, Зәй, Актанышларда техник егәрлек тә, әзерлек тә югары. Ә менә Югары Ослан, Менделеевский, Әлмәтлеләргә тырышырга кирәк әле. Кайбер хуҗалыкларда техникалары җитми. Андыйларга механик отрядлар белән килешүләр төзергә киңәш ителде. Республикада шундый 6 механик отряд бар бүген. Необходимо обратить внимание на оснащение тракторных прицепов, кузовов, грузовых машин. Тагылма арбаларга һәм йөк машиналарының әрҗәләренә дә игътибар итәргә кирәк. Аларга өстәмә бортлар кую мәҗбүри. Туралган үлән массасы чәчелеп барып та күпме азыкны югалтабыз. Машина тракторларының йөк күтәрүчәнлеге мөмкинлек бирә бит. Азык җыю җайланмаларын да максималь кулланырлык итеп эшне оештыруыгызны сорыйм. Быелгы яз көньяк-көнчыгыш районнарны шактый сыный әле. Салкыннарның кабатлануы, явым-төшемнең булмавы аптырашта калдыра хуҗалыкларны. Яңгыр бик кирәк. Бүгенге көндә теге яңгыр юк дип карап утырып булмый. Төрле технологияләр бар, листовой подкормкалар белән эшләргә кирәк. Эшләмәсәк, азык әзерләүдә проблема була, ашлык әзерләүдә проблема була. Пока менә шундыйрак ситуация. Актаныш районының Ташкын хуҗалыгы җитәкчесе, аграр тармакка ярты гасырдан артык гомерен багышлаган Рәүхәт Салихҗановны да быелгы яз аптырашта калдырган. Инде ул иртә килгән язлар күп булдылар инде. Беренче майга чәчү бетергән еллар ул 10 елга бер, 7 елга бер килеп тордылар инде бу хәтле. Ну, алай булып яңадан кире возврат холодов булып, 12-13 градуска хәтле салкын булып, өчәр көн рәттән Безнең инде люцерналар, көнбагышлар, бодай, көзге бодай белән арышка хәтле өшетте инде ул безнең ниләрне культуралар белән. Үзебез генә 700 гектардан артык җирне кире чәчтек инде. Мондый ел кире чәчкән ел алай бик юк инде безнең андый. Язның килүе начар булмады. Туфрак өлгергәч чәчми кала алмый идек, ди Рәүхәт абый. Алга таба һава торышына карап эш итәргә туры киләчәк дигән фикердә ул да. Единственный Актаныш районында бер басу дип йөрибез без шулай исән калган. Башка люцерналар безнең тоже исән түгел инде. Беренче курс булмаячак уже, ясно. Но инде кукуруз һаман да инде бозган җирләргә дә өстәп кукуруз чәчәбез инде. Кукурузга өметләнеп торабыз инде. Алдагы көн нәрсә күрсәтә инде, әгәр дә яңгыр булса, Алла бирсә кукуруз булачак инде дип өметләнәбез инде. Башка ни юк. Һәрбер кырны аерым карарга кирәк. Безнең менә Россельхозцентр белән бергәләп анализ ясап чыктык бөтен республика буйлап. Кемдер бетереп яңадан чәчтеләр, пересев булды, кемдер калдырды. Менә монда да килгәндә карадык, менә һәр күп юк үләннәр болай рәтләнеп чыгып баралар. Но шикәр чөгендерен дә эләктерде, кукурузны да эләктерде, урыны белән бер кырыклап мең гектар безнең практически пересевка китте. Киңәшмәнең гамәли өлешендә дә сүз нигездә терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерләү хакында барды. Ни дисәң дә, ел буе алынасы продукциягә бүгеннән нигез салына. Малларның сәламәтлеге дә аларга нинди азык ашатуга бәйле бит. Шул азык аркасында күпме сөт бирүче сыерларны иткә тапшырырга туры килә хуҗалыкларга. Без инде терлекләрне иткә тапшыру дип әйтәм инде, сава торган, сөт сава торган сыерларны иткә тапшыру буенча без инде үзебез нормаларны узган ел артып киттек. Без 30% дип үзебезгә инде планка куйган идек, бер 36% булды. Әлбәттә, аның үзенең инде берничә сәбәбе бар. Ә иң беренче сәбәп безнең терлекләрнең сәламәтлеге. Менә шушы бүгенге көндә азыкны ничек итеп дөрес итеп әзерләп, нинди сыйфат белән әзерләп, аның составындагы аксымны күпме югары дәрәҗәдә без аны әзерләп инде сенажны базларга сала алабыз икән, менә шуннан безнең ел буе эшли торган ветеринария кагыла торган проблемабыз бик күпкә кими. Өч сәбәпнең берсе кетоз авыруы. Анысы сыерларны буазлык чорында дөрес ашатмаудан килеп чыга, ди Алмаз Хисаметдинов. Хәзер иң мөһиме күп еллык үләннәрнең чәчәккә бөреләнгән, аксымны иң күп туплаган вакыты. Аларны чабып алуны кичектерергә ярамый. Шул ук вакытта сенаж базларына дөрес итеп урнаштыру таләпләрен дә бозмаска кирәк әле. Үсемлекнең үзендә булган питательные вещества, файдалы матдәләрне саклап калу өчен аны инде менә хәзер нәкъ фазасын өзлектермичә җыеп алырга кирәк. Сенаж салганда биологик препаратлар куллануны яхшы ысул ди белгечләр. Алар салынган массаның ачылыгын киметә һәм зарарлы бактерияләрнең үрчүен туктата. Әнә шулай бүгеннән республикада терлек азыгы әзерләүгә старт бирелде. Куелган бурычлар үтәлеп, максатларга ирешергә язсын. Күрәсез, Минзәлә, Актаныш, Баулы, Азнакай, Лениногорский районнарында салкыннарның кабатлануы үсемлекләргә шактый зыян салган. Әле якын арада гына яңгырлар явачак дип тә ышандырмый синоптиклар. Азнакай районында 1500 гектарда булган сугару агрегатларын эшкә җиккәннәр инде. Союзагро хуҗалыгында люцернаның зыян күрмәгән урыннарын сугаралар. Ә менә салкын алган мәйданнарда ул бөтенләй үсә алмаган. Хәзер җыелып сөйләшкәннән соң беренче катын тиз генә чабып чыгарга һәм күп еллыкларга кабат ашлама кертеп тырмаларга дигән карарга килгәннәр. Иген үскән кырларда исә яфрактан тукландыру һәм үсемлекләрнең стресска каршы торучанлыгын арттыра торган препаратлар кертәчәкләр. Зыян күргән мәйданнар 2500 гектардан артып китә. Бу эшләрнең барысы да өстәмә чыгым сорый билгеле. Авыл хуҗалыгында игенченең тырышлыгы гына җитми шул. Табигатьнең хәер-хаклы булуы да бик кирәк. Гүзәлия ханым Закирова Сәпәй авылы җирлеген матур чәчәкләр белән тәэмин итүче буларак билгеле кеше. Гомере буе балаларга биология серләрен өйрәткән укытучы лаеклы ялда да үсемлекләр дөньясына мөкиббән булып яши. Хәзер авыл кешесе дә ишек алдында, капка төпләрендә чәчәкләр үстерергә гадәтләнеп китте. Менә портулак, бархатцы, петуния, циния күп инде. Кызыксыналармы соң авыл кешесе матурлыкка омтыламы хәзер? Хәзер бит инде бөтенесе дә үзләре үстерәләр. Әйбәт, менә безнең тирәдә бөтен кеше чәчәк үстерә. Иң беренче яшелчә үстермиләр. Килеп керүгә матур булсын дип, капка төбеннән чәчәк башлана. Әлбәттә, бакчада эшләү рәхәтлек бирә, әмма шактый тырышлык сорый торган хезмәт. Кызганыч ки, бу җирлектә дә кар беткәннән бирле яңгырлар яуганы юк икән. Бакчадагы яшелчәләргә су сибү генә җитми, шифалы яңгырлары да бик кирәк. Юк, ул барыбер кирәкле уңышын бирми. Чәчәкләрне дә алай гына үстереп булмый. Ходай биргәне булмаса булмый инде, яңгыр күктән сорарга кирәк. Бөтенебез бергә җыелып, ниндидер эшләр эшләп, менә без бәләкәй чакта су сибешеп уйный идек. Яңгыр яумаса, мин мәктәп бакчасында балаларны алып чыккачтын аларга су сибәдер идем. Аннан алар бер-берсе белән сибешәләр иде. И яңадан яңгыр ява иде. Әллә шулай кыланып карарга инде хәзер. Кишерне дә 2 мәртәбә чәчәргә туры килде, ди Гүзәлия апа. Суганнары да бик авырлык белән генә үсеп килә. Әле ярый, торбадан килгән суы бетми авылда. Анысы да булмаса, эшләр харап. Суган да начар. Ну, мин аны соңрак утырттым, әз генә. Былай суларыгыз җитәме соң сибеп торырга дип әйтәм инде. Әйе, лейк, менә шулай тутырып куябыз да инде савытларга, лейка белән сибәбез, агызып яткырган юк инде алай. Бездәгә генә түгел бит, башка кешегә дә кирәк су. Явым-төшем кытлыгыннан игеннәр дә тилмереп утыра. Хәзер аларны яфрактан тукландыра башлаганнар. Стрессны киметә торган препаратлар да кертәләр кырга. Районның 1500 гектарында сугару җайланмаларын эшләтеп җибәргәннәр. 9 миллиметр барлыгы яңгыр яуды, но урыны-урыны белән әйбәт яңгыр яуган җирләр дә бар, урыны-урыны белән гел яумаган җирләр дә бар инде безнең. Менә тамчы да төшмәгән участоклар, хуҗалыклар дигәндәй. Менә Талы Бүләк ягы, Ютазы ягы границасында безнең бер 3 миллиметр яңгыр яуган килеш. Бүтән капля да төшмәде. Яңгыр булмавы бер хәл, районда 9 май салкыннары да төннәрен 12 градуска җиткән. Билгеле инде, 3 төн рәттән кабатланган мондый суыкларны үсемлекләр күтәрә алмый, бөрешеп төшәләр. Әле ярый, техник культураларны соңгарак калып чәчкән булганнар. Алары салкыннарга тикле тишелергә өлгерми калган. Ну, суык алды в основном культураларны үзәннәрдә һәм северный уклоннарны дип әйтәбез инде. Многолеткаларның бер 70% безнең нык эләктерде. Менә агрофирманың 50% бүгенге көндә агрофирма Азнакайның 50% 2000 гектар җире бик ничек дип әйтәләр, страда итә. Салкыннар кабатланудан иң зур зыян күрүчеләр рәтендә Союз агро хуҗалыгы да бар. Күрәсез, биредә люцерналар аз гына күтәрелүгә үсүдән туктаган. Бу вакытта инде аның озынлыгы литр ярымлы шешәдән дә биек булырга тиеш. Ә монда ярты литрлы шешә биеклегенә дә җитә алмаганнар бичаралар. Бу безнең теге елны чәчелгән люцерна бик матур гына үсеп киткән күргәнчә. Салкын тиде. 2 тапкыр урыннары белән минус 12 градуска кадәр булды. Менә шуннан шундый хәлләр. Өстәвенә яңгыр да юк. Менә бердән бер чыгыш су сибәбез. Су сибүне төннәре салкын, ансы да безне булышмый. Яңгыр булмаганлыктан люцернаның исән калган өлешләренә су сиптерәләр. Әлегә анысы да көткән нәтиҗәне бирерме, билгесез. Хуҗалыкта 12000 баш мөгезле эре терлек асрала. Әйтүләренчә, бер елга җитәрлек сусыз азыклары бар икән әле. Шулай да менә мондый кырларда күп еллык үләннәрнең беренче кат уңышы булмаячак инде. Без бүген комиссия белән әйләнеп чыктык, басуларны карадык. Кая су сибәсе басуларны без иртәгәдән чаба башлыйбыз. Беренче укосны чабып атабыз, ашлама бирәбез, тырмалыйбыз һәм тагын су сибәчәкбез. Беренче укоста өмет юк безнең. Салкын тигән, астан яңа үсентеләр чыга, өстәгеләр үсәргә ирек бирми, шуның өчен чабачакбыз. Хәзер кичекмәстән яңгыр кирәк. Күктән андый бәхет төшә калса, 700 гектар суданка үләне, 2500 гектардагы бер еллык үләннәр һәм 3000 гектар кукуруз уңыш бирми калмасансы. Безнең яшмин бөтен 2,5 гектар җиргә дә салкын тигән җирләре бар. 500 гектары гел начар иде. Без аңа вакытлыча каз керттек. Хәзерге вакытта әкренләп восстанавливаться итә, әкренләп рәтләнеп килә. Арышка да суык тигән, арышка да каз керттек. Однолетнийларга килгәндә безнең овес Викага, Вика овеска салкын тимәде, а Викасына салкын тиде. Хәзерге бүгенге көндә үзгәрешләр сизәбез, әкренләп үсә башлады. Әнә шулай, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре сабырлыкларын йодрыкларына төйнәп көтәргә мәҗбүр бүген. Үзгәрешләр булмаса, арышларны урып сенажга салырга туры килмәгәе. Мондый киеренке халәт көн саен яңа карарлар кабул итүгә этәрә. Әлбәттә, республиканың барлык районнарында да хәлләр аяныч дип әйтеп булмый. Төньяк саналган Арча районын гына алыйк. Бу җирлектә игеннәрнең дә, күп еллык үләннәрнең дә торышы яхшы. Узган атнада районның иң төньяк саналган Мари иле чигендә урнашкан Заря хуҗалыгында да терлек азыгы техникасының әзерлеге белән таныштылар. Былтыр бу вакытта чәчүдә бетмәгән булган әле аларда. Быелгы яз бар җирдә дә бер вакыттарак килде шул. Анда бүген люцернаның озынлыгы 30 сантиметрдан артып китә. Хәтта 40 сантиметрга җиткән урыннары бар. Республикада бүгенгә 3000 гектардан артык мәйданда күпьеллыклар чабылган инде. Алардан печән әзерләүчеләр дә, сенаж салучылар да бар. Аграрчыларның бу мөһим эшкә әзерлеге ничек? Арча районыннан безнең репортаж. Азык әзерләү техникасын тикшерү бер яктан хуҗалык өчен мәшәкать өсти, икенче яктан тагын бер кат машиналарның, агрегатларның төзеклеген тикшереп чыгу, куркынычсызлык кагыйдәләрен кабатлау беркайчан да артык булмый. Әйткәнемчә, хәвеф-хәтәр аяк астында, шуңа күрә хәвеф-хәтәрсез матур гына итеп эшләп, безгә инде сезне алдынгыларны бүләкләгәндә басуларда, матур чараларда гына очрашырга язсын. Авыл хуҗалыгы министрлыгы мәгълүматы буенча Татарстан хуҗалыкларында 808 үзйөрешле азык әзерләү комбайны, 523 үзйөрешле чапкыч һәм 1470 трактор чапкычлары бар. Шушы техникалар белән көненә 120 тонна азык әзерләү потенциалы бар, ди белгечләр. Таптау техникасын сыйфатлы азык әзерләү өчен катоклар, тар көпчәкләр белән әзерләнгән булырга тиешләр. Иң әйбәт әзерләнгән районнар дип безнең Арча, Саба, Теләче районнары, Мамадыш, Азнакай, Зәй, Ютазы районнары. Хуҗалыкта бүгенге көндә 1700 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Бер төрле ашау каралган. Шуларны ел дәвамында сыйфатлы азык белән тәэмин итү өчен 980 гектарда күпьеллык үләннәр, силос өчен 450 гектарда кукуруз һәм 120 гектарда бер еллык катнаш үләннәр үстерелә. Барлык инде без бер шартлы терлеккә 35-40 центнер берәмлегендә обычно моңарчы әзерләп киләдер елда. Бер терлеккә инде быел да шушы ук күләмдә инде әзерләрбез дип ышанып калабыз. Узган ел 400, быел тагын 120 гектарда люцерна кырларын яңартканнар агрофирмада. Менә бу басу инде 3 еллык. Моның беренче катын чабып алганнан соң бозып туфракны арыш чәчәр өчен әзерләргә җыеналар. Технологияне үтәп эшләсәң генә мул һәм сыйфатлы азык әзерләп була, ди Рәдиф Закирҗанов. Инде азык культура тагында шушы күп еллар туклык булса, ул вакытында тырмаларга кирәк инде. Дымны калдырырга кирәк. И тамырдан шуннан соң сыеклыклар белән без аммиачный селитра бирәбез. Җитәкче дә, агрономнар да үсемлекләрдә файдалы матдәләрнең күбрәк туплануы өчен тырыша. Обычно люцерна культурасын без инде чистага үзен генә чәчәбез. Но быел менә эксперимент үткәреп карадык без, әз генә злаковыйлар кушып чәчтек, 20%-на үзен галимнәр дә шулай тәкъдим итә инде, анда инде аксым, люцернада аксым, злаковыйларда бит инде безнең сахар бар дип әйтәбез инде. Бу инде азыкның туклыклыгын күтәрә торган була инде. Шикәр дә була, аксымы да була торган була инде бер үк вакытта. Үстерү бер вакытында чәчәккә бөрләнгән чорда тиз арада җыеп алу да бар бит әле. Аның өчен техника җитәрлек. Ел саен яңартып торабыз, ди баш инженер Рамил Хакимов. Менә быел алып кайткан безнең яңа техникабыз инде кормозаготовкага дип алдык. Су комбайны инде 7 метр киңлектән жаткысы. Шуннан соң узган ел алган инде без КВК 800 комбайны. Тоже менә подборщик белән ул. Менә прямо жаткысы юк инде, и кукурузга да бара ул. Сүз дә юк, механизаторларга бик уңайлы. Яңа техникада утырып эшләве дә, анда обслуживать итүе дә икенче төрдә инде. Техникалар яңа булганлыктан чәчүләрне бик кызу тоттык. Гомумән, Арча районы буенча язын шигырьдәге кебек җиле дә вакытында исеп, яңгыры да вакытында яуган. Кире кайткан салкыннар гына бераз кукурузларны өшеткән. Тик зарарлы түгел, инде тагын яшелләнеп киләләр. Башка культураларга зыян булмаган, ди авыл хуҗалыгы үзәге агрономы Әхмәт Хакимҗанов. Әле безнең ботанизация башланмаган. Бүген көндә менә көннәр җылынды. Тәүлекләп түгел, сәгатьләп үсә торган вакыты. Дым әле беренче укуска безнең җитәрлек. Менә соңгы 2 көн яңгырда уртача район буенча 24-25 миллиметр явым-төшем булып узган иде. Тагын бер Ваминнан калган, хәзер инде көчлегә әверелгән хуҗалыкларның берсе Кызыл Яр. Монда да малга ашата торган азыкны сыйфатлы итеп үстереп, үз кыйммәтен киметергә тырышалар. Ел сайын кормосмесь чәчәдек җитмәгән культураларга. Хәзер күбрәк басымны люцернага ясыйбыз инде. 3 еллык циклны кертеп бетердек. Люцерна азыгыннан тиешле кыйммәт азык берәмлеге булган сенаж алырга уйлыйбыз инде. Шуның белән бәяне киметергә һәм хуҗалыкның экономикасын күтәрергә уйлыйбыз инде. Әле ел ярымлык запас бар. Аны да, яңа уңышны да куярга урын табылыр. Бүгенге көндә 500 баш сыйдырырлык яңа корпус төзиләр. Көзгә аны инде эшләтеп җибәрергә исәп, ди Ирек Касыймов. Эшне төгәл планлаштырсаң, кызу вакытта тоткарлыклар да азрак була. Кем кайсы участокта эшләячәк, ничә өстәмә эшче чакырасы була, барсы да мөһим бүген. 2 смена чыгабыз инде. Эшләгәндә шуны эшләп бераз 10 көндә шул бетерергә исәп чокырларын салабыз инде. Арча районы авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе әйтүенчә, район хуҗалыкларының терлек азыгы әзерләүгә әзерлеклеге ышанычлы. Район буенча инде безнең азык әзерләү компаниясенә хуҗалыклар 100% әзер дип әйтергә була. Безнең инде барлык азык культуралары 44 мең гектардан артыграк. Буларның 24 мең инде ул безнең менә бу күпьеллык үләннәр, 10 меңгә якын гектар бер еллык үләннәр һәм инде кукуруз культурасы 9 мең гектарга якын. Инде хәвеф-хәтәрсез корыда бар таләпләрне үтәп, беренче катны сенажга салып кую бурычы тора. Күмәк хуҗалыклары калмаган агрофирма һәм фермерлар да авылның бар кешесен дә тәэмин итәрлек эш урыннары да юк. Хәленнән килгәннәр шәһәргә барып эшләп кайту ягын карый. Әмма юлда йөреп күпме вакытың әрәм була, чыгымнары да җитәрлек. Димәк, авылда үз эшеңне булдырып хезмәт куярга кала. Минзәлә районының Аю авылын кечкенә дип әйтеп булмый. Шуңа да биредә үз хуҗалыкларында шөгыль табып тормыш итүчеләр дә байтак. Бүгенге сүзебез Аю авылында 20 ел инде теплицада кыяр үстерүче Борхановлар хакында булыр. Бәрәңге бакчасына теплица корган алар. Соңгы вакытта бәрәңгесе дә уңмады, уңса бәясе дә булмады диләр. 2 дистә ел дәвамында ничек итеп уңышка эшләргә мөмкин соң? Дөрес, соңгы елларда көндәшлек арткан кыяр базарында бәяне төшерә торган нәрсә инде ул. Бу эшнең нечкәлекләре хакында киләсе язмада авыл эшмәкәрләренең үзләреннән ишетербез. Бәрәңге уңмады. Беренче елларны, ну, кыярны бәләкәйдән башладык та инде. 6 сотый булдым соң инде аннан, уннан. Эшләр җайлангач, кыяр мәйданын киңәйткәннәр. Башта 10 сотый булса, соңрак 20 сотыйга җитә. Бүген Борхановлар менә шундый 2 теплицада кыяр үстереп сата. Пленкасын ел саен алыштырып барабыз. Пока яңа технологияләргә күчмәдек әле, искечә. Ну, быел 29 январьда ягып җибәрдек инде. Кыярны кыш азагында ук чәчәләр. Март урталарында инде уңыш җыеп сата башлыйлар. Башта салкын вакытта утын ягып җылытканнар, соңрак газ керткәннәр. Алай яшелчәнең үз кыйммәте артса да, мәшәкате кими. Кыяр үстерүнең вак эше болай да җитәрлек. Кеше чакырабыз инде, әйе. Туган тумачлар, балалар булыша, үзебез күпләп инде ныгытып. Әйе, вак эш инде. Вакытында эшләп барсаң, бөтенесенә җитешеп була. Запуска әйтмәсәң, бөтен әйбер үз вакытында эшләнә. Инде аерым торсалар да, ике уллары да ял саен кайтып, әти-әнисенә булышырга вакыт таба. Мин үзем Нижнекамскида эшлим, заводта. Ял саен монда кайтам инде, әтиләргә булышырга дип. Бүген дүшәмбе бит, ә? Мин бүген ночнойдан соң. Кыяр уңышын иртә яздан ук җыя башлыйлар һәм бу эш июль ахырына кадәр дәвам итә. Чөнки ул вакытта һәркемнең бакчасында үз кыяры өлгергән була инде. Хәзер без инде стебельнин алып бетердек инде, хәзер без пасынкалардан эшлибез. Күпләп теплицада яшелчә үстерүчеләр күргән булды безнең. Күбесе 2-3 сезоннан ары эшли алмадылар. Я җыярга эшчеләр җитми, я уңышны сата алмый интегәләр. Борхановлар бу кыенлыкларны 20 ел дәверендә җиңеп бара инде. Базарны өйрәнеп, бәяләргә гел күз колак булырга тәмам өйрәнгән Илфак Борханов. Сату алу эшләре аның карамагында. Хәзер бит инде конкуренция көчле. Иртәрәк чыксаң хак кыйммәтрәк инде, соңгарак калсаң инде объем белән алсаң гына инде, ни белән уже хак белән алып булмый. Аю авыл җирлегенә 6 авыл керә. Барлыгы 550 ләп кеше яши. Алар арасында үз эше белән көн күрүчеләр шактый, ди авыл җирлеге башлыгы. Яшелчәлек белән инде безнең әйткәнемчә берничә гаилә шөгыльләнә. Бүтән халыкны әйтсәк инде, аларның үзләренең төрле эшләре бар инде. Кемдер анда ит симертә, кемдер анда машина ремонтлау сервислары бар инде, бал сатулар бар инде, менә шундый. То есть эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче безнең семьялар күп. Шунысы күңелле, халык киләчәккә планнар корып эшли монда. Менә Борхановлар да кыяр янында помидор да үстереп караргамы әллә дип планлаштыра. Аның бәясе кыйммәтрәк әлбәттә, тик көндәшлек тә зуррак. Аны ерактан ташыйлар тоже. Азербайҗаннар ниләр әллә кайлардан алып кайталар бит. Дагестан помидорына хәтле бар бит. Помидор бит ул кыярга карай нирәк, озаграк саклана. Аны төсе үзгәрә башлау белән упаковать итәләр дә, җибәрәләр дә. Шуңа күрә эшләгән эшен юкка чыкмасын өчен яңа өлкәне үзләштерер алдыннан аны башта җентекләп өйрәнү ягында Илфак Борханов. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры сездән хәбәрләр көтә. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.